эфирда яңалыклар чыгарылышы исәнмесез. Студияда сезне мин Фәрида Собирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Миңарга 120 сум тагын кемдер өчен түләргә орденга язганнар. Октябрь квитанцияләрендәге соннардан канәгать түгел шәһәрдәшләр Койнар элемтәгә мөрәҗәгать итә. Хәбәрчебез хәлгә ачыклык кертергә тырышты. Кичегендә ул балыкчы суда салкынып, туңып әзрәк больниста ята, ул исән. Балык тутам дип боз астына киткән. Боз юкка, әмма балыкчылар яраткан шөгыльләрен калдырып торырга ашыкмый. Республикабызда уздырылучы Фин-Угор фестивалендә җыр бию мастер-классларыннан тыш менә шундый матур гөлләр бәйләп утыручылар да бар иде. Бу турыда тулырак Илсия Вәлиуллина белеште. Чаллыда 500-дән артык яшүсмер профилактик исәптә тора. Агымдагы елда яшүсмерләр катнашында җинаятьләр 30%-ка арткан. Бу хакта эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә Мәгариф идарәсе башлыгы Рамил Хәлимов җиткерде. Җитәкче белдерүенчә, әлеге соннарның үсүенә балаларның мәшгуль булмавы йогынты ясаган. Чаллыда үткәрелгән сораштыру нәтиҗәләре шуны күрсәтә, гаиләләрнең 80% балалар белән шөгыльләнергә вакыт юк дип белдергән. Яшүсмерләрнең 3-тән 2 өлеше гаиләдә еш ызгыш талашлар була дип җавап биргән. Бурычларын тиешле дәрәҗәдә үтәмәгән өчен Чаллы ата-аналарына 850 мең сумлык штраф салынган. В семье и только в семье, наверное. Бары тик гаиләдә генә бала тиешле тәрбия ала, уйланырга сәбәп бар. Саннар яшүсмерләр катнашында җинаятьләр артуын да күрсәтә. Наил Мәхдиев каникул вакытында балаларның ялын дөрес планлаштыру бурычын куйды. Яңа ел каникулларында да яшүсмерләр өчен төрле чаралар оештырылырга тиеш дип белдерде ул. Ата-аналар да читтә калырга тиеш түгел. Эчкечелек аркасында ата-ана хукукларыннан мәхрүм ителү куркынычы яный торган хатын-кызлар өчен шәһәрдә махсус проект гамәлгә ашырыла, аларны бушлай дәвалаячаклар. Пока все 9 женщин. Әлегә 9 хатын-кыз дәвалану ала, алар белән психологлар һәм психиатрлар эшли. Шәһәрдә 700-дән артык бала опека һәм попечительлек бүлегендә исәптә тора. 100-дән артык бала килешү нигезендә гаиләләрдә тәрбияләнә. Моның өчен тәрбияләүчегә акчалата дәүләт ярдәме күрсәтелә. Агымдагы елда 17 сабыйдан бала тудыру йортында ук баш тартканнар. 104 бала гаиләдәге кыен хәлләр аркасында дәүләт учреждениесендә тәрбияләнә. Чаллы ятимнәренең күбесен Германия һәм Италия кешеләре уллык кала. Соңгы вакытта күп балалы гаиләләрдә балаларның ятим калу очраклары ешайган. Таким детям трудно найти семью. Мондый балаларны гаиләләргә урнаштыру кыен, чөнки аларны аерып булмый. Күбрәк мондый балалар дәүләт учреждениеләрендә тәрбияләнә. Кечкенә сабыйларны уллыкка тизрәк алалар, әмма олырак балаларны әти-әниләр бик зур авырлык белән ала. Экономияләргә тырышсак та, барып чыкмый. 12 йортында яшәүчеләр октябрьгә килгән квитанция соннарыннан канәгать түгел. Гомуми йорт түләүләре өчен чамадан тыш күп түлибез диялар. Үзем өчен түләдем 166-ны. Мин экономить итеп, 1 кубометр менә мин пользуюсь. Койнар суны. Миңарга 120 сум тагын кемдер өчен түләргә орденга язганнар. Рәсимә Кагарманова ни өчен квитанциядә зур саннар килгәнен аңламый. Гомуми йорт ихтыяҗлары өчен Койнар су графасында 120 сум килгән. Мин әйтәм, тагыда зачем бөтенсенә дә бер тигез итеп бүлмисез тагыда. Миңарга әйтәм 120 рубль, бүтән күршегә әйтәм 47 сум, бүтән күршегә 32 сум. Нигә соң алайсың диме? Сезнең тагыда площадьтыгыз квадрат метрыгыз зурдыр ди. Әйтәм, минем квадрат метр бер бүлмәле квартира 28 квадрат метр. 50-12 йортында башка яшәүчеләрдә ОДН өчен килгән Койнар суга күп түлибез ди. В каждом доме берут по-разному. Һәр йортта төрлечә исәплиләр. Безнең йортыбыз озын диләр, 13нчы йортта озын. Безнең урам себерүче шунда да эшли. Анда кубына 130-120 сум түлиләр, ә бездә 187-190 сум. Аерма зур, өстәвенә су һәм ут өчен ОДН да бар. Аңлатма бирүне сорап без идарә итүче оешмага мөрәҗәгать иттек. 354-нче карар нигезендә гомуми йорт ихтыяҗлары түләүләре нормативлар буенча гомуми куллану урыннары мәйданнарына карап билгеләнә. Аның формуласы экраннарда күрсәтелгән. Әмма ОДН күләме һәр фатир хуҗасына гомуми куллануның 10%-нан да артмаска тиеш. Бу очракта Рәсимә Кагармановага килгән квитанциядә әлеге сан 20%-ны тәшкил итә. Стоимость горячего снабжения образуется из 2 компонентов. Койнар суның бәясе 2 компоненттан тора: салкын су һәм аны җылыту. Бу гигакалорияларда исәпләнә. Бездә йортлар төрле, димәк Койнар су куллануда төрлечә дигән сүз. Шуңа күрә Койнар суның бәясе төрлечә килеп чыга.
Рәсимә Кагармановның октябрь айы өчен алынган квитанциясында ОДН өчен чыннан да ялгыш саннар язылган. Бу сорау буенча ул берничә тапкыр мөрәҗәгать иткән булган инде, әмма коммуналчылар хатаны безнең иҗат төркеме ярдәме белән генә күрде. Баш энергетик ялгышлык исәп-хисап үзәгендә киткәндер ди. Идарә итү оешмасы белгечләре 50-12 йорты яшәүчеләренә ноябрь айы өчен яңадан исәпләү ясарга вәгъдә итте. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хәбибуллина, Яңалыклар. Шолы ТВ каналының койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. Татарстан сулыклары буз белән капланырга өлгермәде, балыкчылар инде бузлы су астына китә башлады. Минзәлә районында узган елларда шундый хәл күзәтелде. 54 яшьлек Ират көндезге 2дә балыкка чыгып китә, юкка боз балыкчыны күтәрә алмый. Суга төшкән балыкчыны бәхеткә үтеп барышы күреп ала һәм коткару хезмәте чакырта. Иратны коткаралар. Минзәлә районынан пожарный часть губернаторов начальник үзе возглавляет итеп келеләрендә и бу 54 яшьлек балыкчыны судан алып чыгалар. Вот мин нәрсә дип әйтер идем. Бүгенге көндә ул балыкчы суда салкынып, туңып әзрәк больниста ята, ул исән. Елгада балык тоту боз калынлыгы 7 сантиметр булганда гына куркынычсыз. Әлегә елгалар өстенә чыгу тормыш өчен куркыныч. Боз калынлыгы 3-4 сантиметр гына. Коткаручылар балыкка барганда үзең белән коткару жилеты һәм бау алырга кирәк дип кисәтә. Гомумән ялгыз су буйларында йөрмәскә киңәш ителә. Төркемнәргә оешып, шәһәр солдатлары хезмәт итә торган хәрби бүлекләргә кунакка барырга кирәк. Ноэль Мәгдиев журналистларга солдатларның әти-әниләренә, туганнарына бергәләп Кара диңгез флотына, ракета дивизиясенә, президент полкына барып кайтырга тәкъдим итте. Көзгү чакырылыш кысаларында шефлык частьләренә оборона министрлыгының 147-нче автомобиль базасы да өстәлде. Бирегә инде 25 егет җибәрелде. Гомумән, чаллы чакырылыш буенча планны тулысынча үтәгән. Рөстәм Имагуловны шәһәрнең баш янгын сүндерүчесе итеп билгеләделәр. Элекеге җитәкче Сергей Субботин ришвәт алуда гаепләнә, аңа карата җинаять эше кузгатылды. Ноябрь аенда җинаять эше судта каралачак. Яңа җитәкче моңа кадәр Рөстәм Имагулов 15-нче янгын сүндерү отряды башлыгы урынбасары иде. Ул янгын сүндерү өлкәсендә тәҗрибәле белгеч, әлеге эшкә 21 елын багышлаган. Прошу любить и жаловать. Всю свою сознательную жизнь работает и трудится в Челнах. Закончил академию противопожарной службы МЧС России. Соответствующее профильное образование. Республикабызда уздырылышы Фин-Угор фестивалында жер бию мастер-классларынан тыш менә шундый мотор гүлләр бәйләп утыручылар да бар иде. Бу турыда тулырак Илсия Валиуллина белеште. А мы уже дарим новогодние подарки. Бери «Ладу» в Транстехсервис и получи сигнализацию и зимнюю резину. Автодорога 8, телефон 39 24 24. Популяр җырчы Фируза Сибгатуллинаның иҗатыма 25 юбилей программасы. 21 ноябрь Яршалының Сарасадыков исемендәге концертлар залы. 24 ноябрь Түбән Кама. Катнашалар Рәшит Шамкай, Наил Әнәсов, Сейдаш бию театры һәм башкалар. Рәхим итегез. Хатыныма бүләк ясарга уйладым, ул һәр вакыттагыча өлгеррәк булып чыкты. Дарите близким настроение. Поздравляйте коллег с праздниками. Делитесь своей радостью и успехами. Выражайте благодарность друг другу. В рубрике «Челнинский контакт» звоните 56 15 09. Тур эфирда яңалыклар һәм без дәвам итәбез. Үзәк банк, НСТ банк, Банк Город һәм Витязь банкларының лицензияларын алды. Город банкында исәп-хисап счетларыбыз бар, хәзер нәрсә эшләргә дип койнар элемтә телефонына борчылган шәһәрдәшләребез шылтыратты. Әлеге кредит оешмасының лицензиядан колак кагуның сәбәбе судылар буенча югалтулар булган очракта резервлар каралмау. Финанс оешмасы вакытлыча кредиторлар алдында үзенең бурычларын үти алмаган. Үзәк банкта шулай ук Город чит илгә зур күләмдә акчалар күчергән дип белдерә. Лицензиялар алынган банклар мәҗбүри иминиятләштерү системасына кертелгән, шуңа күрә акчаларын әлеге финанс структураларында саклаучыларга борчыласы юк ди иминият агентлыгы.
Һәр кертемче шул исәптән шәхси эшмәкәр дә билгеләнгән вакытта именият акчасын алырга хокуклы. Бу федераль закон кысаларында каралган. Именият түләүләре кертемчеләргә исәп-хисап счетындагы акча 1 400 000 сумнан артык булмаган очракта 100% кайтарыла. Акчалар 30 ноябрьдән дә соңламыйча кайтарыла башлаячак. Именият акчаларын кайтару буенча гаризалар банкларны ликвидацияләү барышында кабул ителә. Дәвам итәбез. Эшлекле дүшәмбе утырышында Ноэль Мәхдиев автомобиль юллары предприятие җитәкчесенә карны вакытында чистартып торырга йөкләде. Шәһәр башлыгы белдерүенчә, оешмада барлык кирәкле техника һәм ресурслар бар. Аерым игътибар ясалма кылыклыкларга бирелергә тиеш дип белдерде Ноэль Мәхдиев. Беренче карлар яугач, кайбер проспектларда проблемалар килеп чыкты. Автомобиль йөртүчеләр транспортка зыян килә дип зарланды. Кышын мондый проблемалар булырга тиеш түгел дигән бурыч куелды ПАТ җитәкчесе алдына. 2015 ел Россиядә йөрәк кан тамырлары авырулары белән көрәш елы дип игълан ителде. Илдә әлеге чир үлемгә китерүче төп сәбәп булып тора. Статистика буенча йөрәк кан тамырлары авыруыннан ел саен Россиядә 1 300 000 кеше вафат була. Шуңа күрә профилактик чаралар күрергә киңәш ителә. Йөрәкнең нинди хәлдә булуын тикшерү беркайчан да комачау итми дип белгечләр. Камаз мәдәният йортында милләтләр сәламәтлеге исемле күргәзмә ачылды. Биредә кардиовизорда тикшерү узырга һәм йөрәкнең сәламәтлеге турында бушлай мәгълүмат алырга мөмкин. Моның өчен нибары 3 минут вакыт кирәк. Кардиограмма хакында тулы мәгълүмат санаулы вакыт эчендә әзер була. Акча түләп бөтен организмның торышын белергә мөмкин. Магнитлы беләзекләр, муен һәм җилкәләргә массаж ясау җайланмалары да сатыла. Күргәзмә 20 ноябрьгә кадәр Камаз мәдәният йортының 2нче катында көндезге 11-дән кичке 7-гә кадәр уза. 17 ноябрь ягъни иртәгә дөнья күләмендә үз вакытыннан алдан туган сабыйлар көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан Кама балалар медицина үзәгенә пациентлар дәваланырга түгел, рәхмәт әйтергә килде. Нәниләр һәм аларның әниләре өчен биредә бәйрәм оештырылды. Әти-әниләр табибларга карындагы балаларына исән-имин дөньяга килергә ярдәм иткән өчен рәхмәтләрен җиткерде. Кайбер яңа туган сабыйларның авырлыгы 1 килограммнан да артмый. Андый балаларны кенгуру сулу белән реанимация бүлегендә үстерәләр. Бүген әлеге бүлектә вакытыннан алда туган 14 сабый. Олар Алабуга, Мамадыш, Әгерҗе һәм башка якын тирә район һәм шәһәрләрдән китерелә. Наши дети находятся. Безнең бүлектә балалар реанимация ярдәме кирәк булганчы тора. Аларның гомерләренә куркыныч янамый башлагач, яңа туган авыру балалар бүлегенә күчерәбез. Проблемаларны җиңгәч бала өенә озатыла, авырлыгына карап тормыйбыз. Кайберсенең авырлыгы 1 яки 4 килограмм булырга мөмкин. Авырлык төп критерий түгел, баланың сәламәтлеге беренче чиратта. Каждый день я видела ребенка, брала на руки. Мин баламны көн саен күреп тора идем, аның белән сөйләшә идем. Хәзер безгә 10 ай, 3 ай карындагы кебек яшәде. Димәк, балам хәзер 7 айлык кебек. Без хәзер 7 айлык балалардан калышмыйбыз. Балам үрмәли, бераз йөрергә тырыша, утырып тора, исәнләшә, саубуллаша белә. Шалда беренче тапкыр республика күләм Фин-Угор фестивале оештырылды. Гомумән әлеге фестиваль Татарстанда тәүге тапкыр үтә. Фин-Угор төркеме 20дән артык халыкны берләштерә. Татарстанда уларның иң киң таралган вәкилләре Мордва, Мари һәм Удмуртлар. Барлыгы 62 меңнән артык кеше. Фестиваль уларны бер урынга җыярга мөмкинлек бирде. Без бер агач тамырлары дип исемләнгән чара декоратив гамәли сәнгать күргәзмәсе белән башланып китте. Онда 17 фольклор ансамбле катнашты. Әгерҗе районының Кадрәк авылыннан килгән Кадрәксе Мари халык ансамбленә 23 ел. Алар фестивальгә киндер агарту йола биюен алып килгәннәр. В старину наши бабушки... Элек безнең борынгылар киндер тукыган, җәй җитү белән су буена төшкәннәр. Җырлар җырлап киндер агартканнар. Фин-Угор иҗат коллективлары бирегә бер-берсе белән аралашып, гореф-гадәт йола алымнарын өйрәнеп белгечләрдән киңәш алырга җыелды. Энергетик мәдәният сараенда башланып киткән чара түрдән үк күргәзмә белән ачылды. Анда кул эшләре һәм киндер тукмалардан тегелгән борынгы киемнәрне күрергә мөмкин иде. Икенче катта Мордва халык җырлары буенча мастер-класс. Аны Саранскидан килгән җыр буенча белгеч Людмила Кинякина алып бара. Мне даже было
чему поучиться у этих коллективов. Мин бу коллективлардан үзем бик күп әйберләр өйрәндем, чөнки безнең регионда ишетелмәгән көйләр бар. Ягъни җыр текстлары бар, әкие икенче. Миңа бу коллективлар белән аралашу бик кызыклы. Алар дөрес юлдан баралар. Җәйге бакча өлеше шау-шуга күмелгән. Баксаң, төрле районнан җыелган мары иҗат төркемнәре бер-берсен бүлә-бүлә яңа бию алымнарын өйрәнә. Һәрберсе үзе яшәгән җирлектәге хәрәкәт күрсәтә. Белгеч аңлатмалар кертә, мәгънәсен аңлата. Элекке бүйгәнче мин кулларны аста тота идем. Бүген мастер-классны карагач, кулларны өстә тотканы белдем. Күкрәкләрне өскә күтәреп чыгарып, ирекләрне күрсәтеп бирергә кирәк. Мин шуны мастер-класста бүген өйрәндем. На этот фестиваль приехали 6 коллективов, марийских коллективов. Они занимаются большим делом. Бу фестивальгә 6 Мари ансамбле килгән. Алар зур эш эшлиләр. Җирле этник материалларның үсешен саклыйлар. Мари материалларын, гореф-гадәтләрне шушы мәдәният сакламасы аны тагын көн саклый. Свадьбы проходили, когда Мариэл одевали шапки из лисьи шапки. Туйларда марилар төлке йоныннан тегелгән шапкалар кия торган булганнар. Безнең Татарстанда марилар шапка кийми, яулыклар яба. Менә бу яулыкка 100 ел, ул миңа кайнанамнан калды. Төрле төстәге киемнәр, җыр бию Татарстан халыклар дуслыгының күп төрле һәм бердән бер гаилә булып яшәвен күрсәтте. Чарада катнашучылар арасында киемнәргә тагылган тәңкәләрне кадерләп саклаучылар да бар. Алар явыз көчләрдән саклый диялар. Араларында ерак тарихка тоташкан тәңкәләр дә бар. Мин үзем 4 телне беләм: удмуртча, русча, татарча, инглизчә. Үзем мин удмурт кызы, минем түшәмдә тәңкәләр бар. Бұрынғысы Бөек Екатеринаның. Фестивальны оештыручылар яшьләр өчен мондый чараларның тагын бер кат кирәклеген ассызыклады. Әби бабай тәрбиясе буыннар чылбыры өзелергә тиеш түгел дип саныйлар. Фестивальның максаты ул шушы халыкларның сәнгатен, шушы халыкларның культурасын халыкка җиткерү. Аларның шушы гореф-гадәтләрен онытмау, яшьләргә дә тапшыру, киләчәк үсеп килә торган буыннарга тапшыру өстендә дә эшләү. Һәм шулай ук безнең Татарстан халкына, безнең Чаллы шәһәре халкына шушы культураны, гореф-гадәтләрне җиткерүдә булып тора. Фин-Угор фестивале түгәрәк өстәл артында алдагы эш планнары белән дәвам итте. Кичкә гала-концертка Мәдәният министрлыгыннан һәм Татарстан Республикасы халыклар дуслыгы йортыннан вәкилләр килде. Сәхнә Фин-Угор халыкларының фольклор ансамбле чыгышлары белән гөрләп торды. Мондый фестиваль 2нче елга тагы да зур кулаш алачак. Илсия Валиуллина, Алексей Иванов, яңалыклар. Һәм спорт турында. Чаллы yüзүчесе Ирина Приходько Европа чемпионатында Россия донын яклаячак. Моңа аның Россия чемпионатында уңышлы чыгыш ясауы этәргеч булды. Казанда үткән чемпионатта илнең 58 төбәгеннән 500гә якын спортчы катнашты. Ирина Приходько 100 һәм 200 метрлык дистанцияләргә аркада йөзүдә 2 көмеш медаль яулады. Шул рәвешле ул Европа чемпионатының сойлап алу нормативларын үтәде. Чемпионат 2 декабрьдә Израильдә үтәчәк. Шәһәрдәшебезгә уңышлар телибез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат иде. Безнең яңалыкларны tvchilny.ru рәсми төркемендә карый аласыз. 14 сәгатьтә көн яңалыклары эфирга чыга. Көн дәвамында республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Кичләрегез исән-имин үтсен, сау булыгыз.